Статистика буенча Россиядә ел сайын 450 мең кеше инсульт кичерә. Аларның яртысыннан күбрәге инвалид булып кала. Куркыныч саннарны киметү мөмкинме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңелек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез тимәләр аша да белдерә аласыз. Кызыл килешмәү, яшел килешү һәм ак ул нейтралитет белгесе. Дөрестән дә саннар куркыныч һәм мондый саннар борчылырга җирлек тудыра. Ничек уйлыйсыз, ни өчен бу авыру актуаль бүген? Илмира ханым. Инсульт баш мие авырулары арасында иң куркынычы булып тора. Хәзерге көндә 1000 кешенең 6-7-се инсульт кичерергә мөмкин. Бу авыруга китерү һәр заман чире дип әйтергә дә мөмкин. Кешеләрнең аз хәрәкәтләнүе, дөрес тукланмавы, хисси стресслар кичерүе шу инсультның артуына китерә торгандыр. Монда сәбәпләр күптер, әйе. Менә бу саннар зур булмасын өчен, Гомәр әфәнде, нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсыз? Иң беренчесе, монда бит сәламәтлек саклауы, здравоохранение, табиблар, алар бездән 15-16% кына значение бар. Иң мөһиме ул кеше ничек яши, үзенең турында ничек уйлый. Шуның өчен аларга мөмкинлекләре бар. Диспансеризациялар, дөрес яшәү, ашау, үзенә игътибар итү, стресслардан китү. Кешедә стресслар, ләкин депрессия, күңел төшү авырулары булса, ул кешенең инсульт булырга мөмкинлеге күбәя башлый. Олы кешеләрдә күбрәктән аның значениесе була. Алар депрессияларны кичергән чакта баш миендә МРТлар үткәрсәк, анда күренә төрле кичкенә генә микро инсульты диләр аларда. Инсульт түгел инде ул. Кичкенә кан тамырлары зыян булып күренә. Аның инсульт шикелле ярты ягы да бозылмый, сөйләшүе дә бозылмый, ләкин ул баш миенә зыян китерә. Шуның өчен монда әле диспансеризация турында сүз барды. Тикшереп алып һәм алдан белеп буламы моны? Ничек уйлыйсыз, Марат әфәнде, һәм нәрсә эшләргә кирәк мондый хәлләр булмасын өчен? Беренчел этапта дип әйтик инде. Әлбәттә, әгәр без профилактика мәсьәләләренә килсәк, бүгенге көндә бар безнең ике төрле стратегия. Бу беренчесе бу популяцион стратегия дип атала. Монда күрә безнең һәрбер кешенең яшәү рәвеше, без әйтәбез, здоровый жизнь дип. Без шуны пропаганда ясарга тиеш халык арасында. Икенче стратегия высокого риска дип атала. Бу күздә тотыла безнең яшәгән популяциядә кешеләр арасында югары риск булган фактор рисклар булган кешеләрне эзләп табып, аларга тиешенчә профилактик төрле давалар үткәреп, бу кешеләрдә инсульт булмасының рискын киметергә, менә шунара беренче чиратта безнең каралган уже диспансеризация дип аталган әйбердә. Диспансеризация вакытында без төрле группа пациентлар бүлеп алабыз. Беренчесе, мәсәлән, условно дигән сау-сәламәт кешеләр, икенчесе менә шушы фактор рисклар булган кешеләрендә, өченче кешеләр, авыру кешеләр, булардан дәвалар кирәк. Менә бигрәк тә икенче группта кешеләр, алар үзләрен авыру дип саныйлар, аларның авыру билгеләре юк, ләкин аларның уже фактор рисклары бар. Менә шушы кешеләрне без актив рәвештә шушы диспансеризация вакытында күреп, аларны тикшереп, төрле сәламәтләндерү асулларын куллансак, аларда инсульт булу риска күпкә кимей. Монда була микән аны? Мәсәлән, шул кан тапшырганнан соң да моны ачыклап була микән һәм нинди факторлар булырга тиеш тагын, Әниса ханым? Фактор инсульт китерә торган факторларга кан басымы күтәрелүе керә. Исерткеч эчүче эшекләрне яш куллануларда тәмәке тарту. Димәк, мондый кешеләр, алар күбрәк бирелгәндер, әйме, инсульт белән авыруга? Риск күбрәгрәк. Хатын-кызларда, мәсәлән, мин укыдым, башка төрлерәк авыруларында ир-атлардан аерыла дип берникадәр. Бу дөресме? Андый статистикадан мәгълүматлары бар.
Бу чыннан да шулай, нәрсә белән бәйле бу? Бу организм үзенчәлекләре, ничек уйлыйсыз? Сез, Зәлия ханым, ничек уйлыйсыз? Менә бу факторлар бәйлелеге организмнан ничек тора? Һәм бигрәк тә әле без аннары алга таба сөйләшербез, яшьләр арасында да әлеге инсульт белән авыручылар саны арткан. Ансы, конечно, бик дөрес. Безнең менә үзем госпитальдә эшләгән дәврдә бик яшьләрдә килә. Бик аянычлы хәл, конечно. Ну, ничек дип әйтим инде. Бу нәселдән килгәнлек чаралардыр дип тә уйлыйм инде. Кайбер Димәк, әле монда генетика да үз роль уйный дип уйлыйсыз инде. Мондай соннар куркыныч булуындан, Айдар әфәнде, ничек уйлыйсыз? Һәм әлеге авыруның яшәрә баруы киләчәктә тагын да куркыныч тудырмыймы безнең җәмгыять өчен? Минемчә, монда табиблар дөрес әйтте инде. Иң элек кеше бала чактан, яшь үсмер вакыттан инде үзенә карата мөнәсәбәте. Бу беренчедән, икенчедән менә монда әйтелде, бик мөһим мәгълүмат, ул менә шушы авыруның нәселдән бәйле булырга мөмкинлеге. Ягъни менә бу әгәр дә шикәр авыруы, менә Әниса ханым әйтеп китте, инде безнең югары кан басымы авыруы булса, нәселдән инде бу очракта инсультка бирешүчән булырга мөмкин. Мисал өчен, без тапшырулар эшләгән вакытта табиблар, мәсәлән, шул клиник диагностик үзәге табиблары шулай аңлата, әгәр дә инде шушы катлаулы авырулар була икән, бу беренчедән, икенчедән сәламәт яшәү рәвешен алып бармау, булар барысы да менә шушы инсультның я беренче, я икенче төренә китерергә мөмкиндиләр. Пропаганда җитәме? Пропаганда, менә мин бүген тапшыруга махсус менә шушындай белешмә алып килдем. Менә тамашачыларга да күрсәтергә мөмкин аны. Ни өчен инсульт турында без бик аз беләбез? Мәсәлән, Европа илләрендә менә бу мәгълүмат федераль сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан чыгарылган, һәм монда инде шушы инсультның 4 төрле төп билгесе күрсәтелә. Һәм бу, мәсәлән, безнең тамашачыларга сорау бирсәк, әгәр дә әлеге плакатны дип әйтик, әлеге мәгълүматны алар кайда күргәннәре бар икән дип сорасак, җавап минемчә шулай булыр дип уйлыйм, бик сирәк, һәм бары тик хастаханәләрдә яисә поликлиникалардагы әлеге мәгълүмат очрый дип җавап булыр. Минемчә, ничек шулай? Мәсәлән, шул наркология, алкоголизмга каршы һәр вакыттагыча менә андый плакатлар дип әйтик инде, белешмәләр бар. Бу беренче төптән карасаң бит статистика буенча нәкъ менә инсульт һәм йөрәк авыруларыннан иң күбе кеше үлә бездә. Мәсәлән, бер ел эчендә дә кан әйләнеш системасында 840 мең кеше үлгән Россиядә. Бу котышкыч саннар. Ни өчен менә профилактика ягыннан бу очракта без, мәсәлән, журналистлар безгә дә монда минус куярга мөмкин. Ни өчен? Чөнки телевидение, радио, интернетта менә шушы социаль ролик дип әйтәбез бит, социаль коммуникациялар дип әйтәбез. Алар юк дәрәҗәсендә бу беренчедән. Европа илләрендә дип әйтсәк, Америка Кушма Штатларында махсус үзәкләр эшли, махсус үзәкләр әлеге листовкаларны, роликларны, игъланнарны әзерли, һәм алар бушлай рәвештә масса күләм мәгълүмат чараларында таратыла. Анда махсус программа бар. Һәм шушы инсульт турында кешене туктатып сорасаң, беренче билге нинди, беренче ярдәм нинди, һәм нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Билгегә тукталып китик әле, Эльмира ханым, нәрсәләргә игътибар бирергә кирәк беренче ратта халыкка? Халыкка аның янында кешенең кисәк кенә баш авырта башласа, күңеле булганса, кусса, колы, аягы үйса, я йөзе кыйгая башласа, бу очракта ашыгыч рәвештә уже табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу беренче билгеләре инсультның. Тагын нәрсәгә игътибар итәргә? Мәсәлән, кемдер шул ук мәгълүматны белмәскә мөмкин, һәм бу очракта әйтәләр, һәр минут ул инде алтын бәясенә тиң дип. Менә монда минутлар, хәтта беренче минутлар бигрәк тә мөһим әле дип. Сез ничек уйлыйсыз, менә нәрсә күзгә ташланырга мөмкин? Сөйләме бозылса, баш әйләнеп китсә кинәт, аяк кулның я уң як, я соң якның хәрәкәте бозылса, координация бозылып китсә, шул чакта без инсульт диагнозы куя алабыз. И шулай ук ашыгыч медицина ярдәменә чакыртабыз. Санап киттекме без 4 билгене дә монда? Барысы да яңгырадымы? Әле тагын бар. Монда инде тагын нәрсә да бар әле, психик ягында бар, кеше үзен югалтып җибәргән шикелле. Аның көн саен эшли торган эшләрен онытылган шикелле, су сала белми,
газны жандыра белми, исемен белми, оныта башлый, же телефонны оныта башлый, же үзенең адресын әйтә алмый, булган ни булса да кичкенә генә сүзне дә яза алмаса, шул чакта да без уйларга тиеш, шул инсульт юкмы икән дип. Безнең профилактик чара буенча бер видео фрагмент бар, әйдәгез карап үтик, аннары дәвам иттерербез. Терапиядә күп компонентлы төнәтмәләр кулланыла. Мәсәлән, беренче компонент безнең боярышник була. Боярышникның химик составы бик бай. Ул безнең калий, кальцийга бай. Һәм аның составында квертицин матдәсе бар. Квертицин ул безнең кан тамырларына эластичность сыйфатын күп бирә. Шуңа күрә ул йөрәкне яхшы эшләтә, шуңа күрә ул безнең төнәтмәдә бик файдалы була. Икенче компонент ул безнең була, мәсәлән, клевер үләне. Клевер ул холестеринның күләмен төшерә. Ул аның химик составы бик бай, калийга, кальцийга шулай ук бай. Шуңа күрә без аны алабыз төнәтмәгә. Өченче компонент безнең була мелиса үләне. Мелисаның тынычландыра торган сыйфаты бик бай, шуңа күрә ул безгә бик яхшы булыша. Һәм мәсәлән, дүртенче компонент безнең була доник үләне. Доник үләне ул канның куелыгына яхшы тәэсир итә. Шуңа күрә профилактика чарасы буларак бик яхшы безгә булыша бу төнәтмәдә. Менә 4-5 компонентлы төнәтмә профилактика буларак бик яхшы тәэсир итә безнең кан тамырларына һәм профилактика ягыннан бик яхшы эшли. Бу төнәтмәне бер аш кашыгына ярты литр кипяток салып, настаивать итәбез дә көнгә 3 тапкыр ашау алдыннан чәй урынына эчәбез. Бу файдалы киңәшләрнең әле бер өлеше генә булды. Реабилитация чорында нәрсәләр эшләргә һәм ничегрәк әлеге авыруларны булдырмаска без моның хакында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таянык тас тапшыруы һәм без бүген инсультка китермәс өчен ниндирәк чаралар, нәрсәләр кулланырга һәм ничек әлеге бәладән бәлки инде кутылып булмаса да ничек аны булдырмау өстендә эшләргә икән дип фикер алышабыз. Менә монда төрле фикерләр яңгырады. Мәсәлән, инде инсульт булды ди. Беренче этапта нәрсә эшләргә кирәк? Табибларны чакырганнар гына һәм алар килеп җиткәнче кеше нәрсә эшләргә тиеш? Аны яткырырга кирәк. Если давлениесен үлчәп карарга кирәк, инде мөмкинлек булса, давлениесен үлчәп югары икән, аның баш астына мендәр куярга кирәк. Возвышенное положение дип әйтәбез инде. И һава керсен өчен форточкаларны ачып җилләтергә кирәк. Аннары соң инде авыру белән сөйләшеп торырга кирәк. Аны һаман психологический, эмоциональ состояниесен күтәрергә кирәк. Монда әле тагын шулык сәламәтлек, туклану, яшәү рәвеше, актив тормыш алып бару дигән фикер яңгырады. Марат әфәнде, тагын менә бу исемлеккә нәрсә кертергә мөмкин һәм нәрсәләрдән сакланырга кирәк? Мәсәлән, әгәр дә кешенең эше шулык пассив утыру, һаман инде көне-төне эштә булып, дөрес тукланмау булганда, менә андый кешеләргә нәрсә эшләргә? Әлбәттә, без коллега бүген әйтеп китте инде, кешенең сәламәтлегенә нинди факторлардан без тәэсир итүен 100% алсак, шуларның 50-60% кешенең бу яшәү рәвеше без әйләнеп кайтабыз. Бу бөтен дөнья бер ВОЗ шулай дип безгә әйтә. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы. Шулай булгач, мен әйтәм, һәр кешенең сәламәтлеге үз кулында. Менә сез әйтеп киткән чаралар, алар бигрәк тә мөһим. Кеше дөрес ашарга тиеш, актив булырга тиеш. Хәзер менә соңгы вакытта без күп сөйлибез стресс турында. Күп кенә кешеләр без яшибез стресс астында. Бигрәк тә куркыныч менә бу хронический стресс. Бар стрессның файдалы яклары да, даже безнең белгечләр бу өлкәдә әйтәләр, безнең дистресс, эутресс, бу яхшы стресс, начар стресс. Кеше совсем бөтенләй стрессыз яшәй алмый. Ягъни ул хронический стресс булса, бу стрессны ярында бетерү чараларда берничә булмый икән, бу стресс белән дөрес итеп идарә итәргә, өйрәнергә кирәк. Менә ничек идарә итәргә икән, Гомар әфәнде? Стресс монда кеше әгәр дә үзенең инсульт булды дип уйлый икән, аны ничек тынычландырырга һәм аны менә психологик яктан да әле ничектер кемдер әзерләргә тиешме? Шул ук туганнары гынамы, әллә инде махсус аерым тагын кешеләр булырга тиешме? Марат әфәнде дөрес әйтте. Стресс бар.
яхшы стресс, дистресс дигән нәрсә бар. Ул начар стресс. Аны инсультны көтеп торырга кирәкми. Кеше гомер буенда әзерләнергә тиеш аңарга. Үзен ныгытырга кирәк. Стрессларга әзерләнергә кирәк. Ничек аны кичерергә? Безнең бит ул стресс проблема безне борчымый. Без ул проблема турында нәрсә турында уйлыйбыз дип нәрсәне ул. Шуның өчен стрессны кичерергә өйрәнсә кеше, шул чакта инсульт булырына риск әзәя башлый. Шул чакта инсульт башланса да, кеше аны белә, мине коткарырга мөмкин. Мин үзем әзерләнергә кирәк. Шул чакта минем туганнарым минем янында бар, табибларны чакыралар. Шул чакта минем тынычлыгым күбрәк тә була. Шуның өчен ул инсультны да кичерергә җиңелрәк була. Шул чакта стрессны кичерер өчен әзерләнергә кирәк. Үзенең уйларын, фикерләрен дөрес иттереп, дөрес юлга барып, һәм үзеңне ныгытыр өчен. Һәм туганнар, якыннар дигәннән, менә бу вакытта нәкъ менә әлеге кешеләрнең янда булу һәм аларның да шул ук әлеге мәсьәләгә һәм әлеге хәләткә әзер булулары кирәктер. Әйдәгез, бер видео язма карап алабыз. Беренчедән мин шуны әйтә алам, без хәбәрдар түгел идек. Мин әлеге авыруның никадәр җитди икәнен аңламый идем. Инсульт булгач, әтиемә әни чакырды инде ашыгыч ярдәм хезмәтен. Һәм менә ашыгыч ярдәм хезмәтенең озак килүе. Аннан килгәч тә әтине караганнан соң да алар шул документларны тутыру белән мәшгуль иделәр. Шулай вакыт озак сузылды. Артык фикергә кирәк түгел икәнлеген дә без белмидек. Реанимациялар, больницалар юлын таптау, санаториялар, реабилитациялар юлын таптау бик авыр. Һәм беренче авырлык ул шул авырган кешегә генә түгел, аның туганнарына төшә. Реабилитациягә эләккәч, санаторийларга эләккәч, дәүләт тарафыннан әлбәттә инде бөтен түләү мәсьәләләре карала. Ансы әйбәт, әмма мәсәлән массаж, анда ЛФК күнегүләр, алар 10 тапкыр ясала да, аннан соң инде бөтен нәрсә үз акчаңа гына түләргә кирәк була. Әлбәттә инде 10 тапкыр ясау гына җитми. Акчадан чыгым монда инде калын булырга тиеш. Инвалид калса да, анда таяклар, ниләр әлбәттә дәүләт бирә, әмма аның өчен бик күп йөрергә туры килә. Әтиебез хәзер инде аякта, әкрен-әкрен генә реабилитацион курслардан соң торгызыла, әкрен-әкрен генә йөри дә башлады, үзенең көченә таянып, һәм инде әкрен генә сөйләшә дә башлады. Әмма алай да инсульт бик җитди нәрсә, шуңа күрә аның алдан әзерләнү ничектер, алдан аны булдырмас өчен чаралар күрергә кирәк. Менә төп фикердә шулдыр, алдан булдырмас өчен дигән һәм игътибар иткәнсездер, монда инде тагын әле шундыйрак та фикер яңгырады, кесә ягы калын булырга тиеш дип. Менә нинди ешлык белән табиблардан да сорап китәсе килә, нинди ешлык белән шул кардиограмманы бәлки, УЗИларны, төрле анализларны менә кайчан бирергә кирәк һәм нинди яшьтә кешеләр аеруча мондый авыруга дучар була икән, Эльмира ханым? Диспансеризация шуның өчен дә билгеләнә инде, ул кешеләрнең, авыру кешеләрне табып, группа рискка кергән кешеләрне табып, аларда уже профилактика үткәрер өчен. Булай кеше бер нәрсәдә борчымый икән, елга бер тапкыр үзенең сәламәтлеген тикшереп торса, бу бик яхшы. Авырулар инде инсульттан соң ай саен алар күренеп торырга тиешләр, үзләренең невропатологларына, терапевтларга. Елга бер бу инде идеаль вариант. Айдар әфәнде, ничек уйлыйсыз, чынбарлыкта кеше 3 елга бер диспансеризация үтми әле, елга бер күрсәтү түгел. Без хәзер бит инде бер тапшыруда без сөйләп киткән идек монда. Профилактик тикшерүне хәзер инде 39 яшьтән соң елга бер тапкыр һәркем үтәргә тиеш. Һәм инде диспансерлаштыру 3 елга бер тапкыр. Һәм менә минем өлкән яшьтәге әти-әни бар. Һәм аларның үрнәгендә, аларның мисалында мин нәрсә әйтергә телим. Менә бу диагностика балалар, туганнар, дуслар булсын, алар өлкәннәргә карата, иң беренче чиратта инде өлкәннәр монда куркыныч яный торган факторларга карый, шулай бит. Мәсәлән, йокы артериясында менә шушы махсус бляшкалар дип әйтәбез, түйірләр хасил булмас өчен мин аларга махсус диагностика ясатам. Мәсәлән, шул ук вакытта УЗИ соннык артерия дип әйтәбез бит. Шулай бит. Бу очракта нәрсә килеп чыгарга мөмкин, һәм Әниса ханым бу очракта куәтләп, дәлилләп китергә мөмкин. Әгәр дә шул түйір ышкына икән, нәтиҗәдә инсульт та булырга мөмкин. Шулай бит инде. Һәм мин аларга шу диагностиканы үткәрәм, минем күңелем тыныч. Димәк, бу шулык профилактикага карый, теге 70-тән 80-гә якынлашкан кеше, чөнки минем әти инде бигрәк тә
шикәр авыру белән авырый 10 ел, 20 елга якын инде хәзер. Һәм ул инде шушы куркыныч астында. Һәм әлеге диагностика үткәргәннән соң шикәрне без контрольдә тотабыз, инсулинны без кадап торабыз үзебез. Һәм диагностика үзе күрсәтә, мондый куркыныч юк, димәк без тынычлап бу елны яшибез. Моны сез күрәсез һәм бу туганнар, башка кешеләр бара микән? Балалары бигрәк куркырга тиеш. Моны алдан билгеләү очраклары ни кадәр дәрәҗәдә үзен аклый? Поликлиника табиблары бу ныклап чакыралар халыкны диспансеризация үтәргә. Хәзер июль аеннан быел 2019 елны диспансеризация 39 яшьтән соң ел сайын дөрес. Анда кан, ЭКГ төшерәләр, флюорография, терапевт табып карый һәм канда шикәрне тикшерәләр, холестеринны тикшерәләр. Һәм менә бу барлык факторлар әлбәттә инде нәтиҗә бирәме? Һәм дә нәтиҗә бирелә. Канда холестериннар югары булса, үзе муенның сосуд кан тамырларына үзе үткәрергә җибәрәбез. Анда кан тамырларының нихәтлегә капланганнарын карыйбыз. Анда холестериновый бляшка ул да күренә. Тагын бер мөһим мәсьәләгә без тукталган идек. Ул да булса туклануга, менә ничек тукланырга кирәк? Нәрсә ашарга кирәк? Ничек уйлыйсыз, Марат әфәнде? Мен әйтердем, беренче принцип медицина активлык бар, шуңа күреп ашарга кирәк. Икенче мәсьәлә нәрсә ашарга? Менә безнең белгечләр әйтүенчә, кеше күбрәк ашарга тиеш яшелчә, җиләк җимеш, көнгә рационның жартысында алып торырга мөмкин. Итләр ризыкка килгәндә, алар әйтүенчә, белгечләр әйтүенчә, без майлы итләр бик ашамаска тиеш. Чөнки ул безнең менә бу атеросклероз китереп чыгаруда бик зур әһәмият ясый. Һәм шикәрне киметергә кирәк. Шикәрне киметергә, тозны да шулай ук чамалап кына ашарга кирәк. Реабилитация һәм физик күнегүләр дидек. Зәлия ханым, менә сорап китәс килгән нәрсә иң мөһиме монда нәкъ менә әлеге чорда кешене аякка бастыру өчен һәм инде алга таба сәламәтләндерү өчен. Физик күнегүләрнең әһәмияте бик зур. Инсультный авырулар белән. Аларның менә ничек яткан хәлдән соң утыру хәленә китерү өчен дөрес итеп утырта белергә кирәк. Авыру дөрес итеп утыра белмәсә, ул дөрес итеп баса да белми. Дөрес итеп баса алмаса, инде ул дөрес итеп йөри дә алмый. Шуңа күрә монда физик күнегүләрне специалист үткәрергә тиеш инде. Больниста без реанимациядән ук тотынабыз, например, эшләргә. Аларның даже яткырабыз, авырту ягына да, сәламәт ягына да яткырабыз. Аркада да бер генә аркада гына ятып тормыйлар алар. Утырту мәсьәләсендәге шунда бергә хәл итәбез. Аннан соң инде аякка бастырган вакытта авыруны тоже әзерләргә кирәк. Аның баш мие дөрестән дә урынына утырып беткәнме? Ул әле башы әйләнмиме аның? Ату алар беренче вакытта куркып калалар. Сразу тиз генә бастырып йөртергә. Кайберәүләр теге күзен ачуга авыруны йөртеп нитмәкче булалар инде. Специалистлар аркылы гына эшләргә кирәк дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, без әләне врачлар күз астында шулай гына бастырабыз. Алар рөхсәт иткәч кенә. Бу дөрестән дә шулайдыр. Йөрәк авыруларын һәм мондый инсультларга китермәс өчен нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш сезнеңчә? Дөрес яшәү рәвеше һәм һәркем үзенең сәламәтлеге белән үзе кызыксынырга тиеш. Һәркемнең сәламәтлеге әлбәттә үзеннән тора. 29 октябрь безнең нәкъ инсультка каршы көрәш көне. Һәр кайсыгызга да сәламәтлек теләп, сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.